الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد бүгінгі уағызыбызда бір қорқыныш қана гүнах турында сөйлешербіз, чөнки хәзерге көндә русча әйтсәк бик актуальный, киң тарала башлады инде. Бу гүнах нәселләрне бозучы, кешенең намусын пычратучы һәм инде җәмгыятьтә бик күп бозыклыклар таратучы, шулай авыртуларның күп кенә авыртуларның инде барлыкка килүенә таралуына сәбәпче булган бик зур гүнах турында Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу гүнахны хәтта Куръанда Аллаһ Тааляга ширк тиңдәшлек кылудан соң, кеше үтерүдән соң 3нче урынга куйган гүнах. Ягъни кеше үтерүдән соң кала иң зур гүнах шушы гүнах инде. Хәтта менә кайбер олы кешеләр, әби бабайлар әйтәләр, элек мондый кеше инде гүнах кылса да, берәр җирлектә, берәр авылда инде күчеп китә торган булганнар. Шунхатлыкта ятсызлык булган инде, шунхатлыктагы кеше ояла торган булган, әмма ләкин кызганычка каршы хәзерге көндә инде кешеләр моны хәләлгә чыгардылар инде. Уйлап та бирмиләр, гадәти генә ашау эше кебек кенә карыйлар. Бу нинди гүнах? Бу зина гүнахы. Ягъни зина нәрсә ул? Никахсыз ир белән хатын җинси мөнәсәбәткә керү, ул зина дип атала инде. Бу бик шундый куркыныч гүнах. Кешенең шушы намусын боза торган, нәселләрне боза торган инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Фуркан сүрәсенең инде 68-69 аятларында мөмин мусламаннарны сыйфатлаганда инде алар шушы гамәлләрне эшләмәс дип инде бик куркыныч гүнахларны санап китә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Валлазина ла яд'уна ма'аллаһи илаһан ахара ва ла яqtuluna an-nafsa allati harrama Аллаһу илля бил-хақq ва ла язнун ва ма яф'ал залика ялqa асама юд'аф лаху al-'азабу йawm al-qiyamati ва юхлид фихи мухана." Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы мөмин мусламаннарны инде шушы аятта сыйфатлаганда, мөмин мусламаннар шушы сыйфатларны үзләренә алмас дип, менә шушы куркыныч эш гүнахны санап китә инде. Аларды Аллаһтан башкага бүтән бер илаһка да табынмаслар ди, дуга кылмаслар ди инде. Һәм икенчесе хаксыз, гаепсез кешеләрне үтермәсләр ди, һәм зина кылмаслар ди. Менә Аллаһ Субханаһу күрәсезме? Шушы иң куркыныч гүнах битен беләбез, Аллаһка тиңдәшлек кылу, Аллаһтан башка бүтән илаһка табыну, дуга кылу, тәвәккәл кылу, Аллаһ белән бүтән илаһны бер дәрәҗәгә куйну. Моннан да зур гүнах була алмый инде. Бу дөнья җирендә иң зур гүнах. Аннан соң инде зур гүнах кеше үтерү. Булаймы? Менә шушы кеше үтерүдән соң нәрсә? Зина ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Кеше үтерүдән кала иң зур гүнах зина. Ягъни куркыныч дәрәҗәдә гүнах. Кызганычка каршы инде хәзер Аллаһ сакласын инде кеше аны гадәти бер генә дип кабул итә. Әтисез бала алып кайта икән, никахсыз бала алып кайткан, нишләтәсең? Шулай инде вакыты шундый гына диләр. Бу бит кеше үтерүдән кала иң зур гүнахка керә. Субханаллах. Һәм нәрсәдә Аллаһ Субханаһу ва Тааля кем инде бу гамәлләрне эшли ди, ул җәзасын алачак ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля аятта дәвам итеп алачак. Җәзасын яки бу дөньяда, яки ахиратта. Әмма ләкин нәрсә ди? Һәм кыямәт көнендә ди, аның газабы тагын да артачак, тагын да катырак булачак ди, һәм түбәнчелек хәлендә ди, мәңге анда калачак ди инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай Мөминнәр сүрәсендә 5нче аятта мөминнәрнең сыйфатларын санап киткәндә, менә Мөминнәр сүрәсен бит инде беләбез. Анда Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы мөмин мусламаннарның сыйфатларын санап китә инде. Намазларын вакытында укырлар ди, анда закатларын, садакаларын бирерләр ди, һәм санап киткәндә инде шуның бер сыйфаты бар: "Валлазина хум ли фуруҗихим хафизун" ди. Һәм алар ди җинси агъзаларын ди сакларлар ди. Ягъни җинси агъзаларын шушы мөмин мусламаннар шушы фахишлектән, бузыклыктан, ягъни зинадан сакларлар ди инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Исра сүрәсенең 32нче аятында әйтә: "Ва ла тaqrabuз зина иннаху кана фахишатан ва саа сабила" ди. Зинага якында бармагыз ди, һәм шулай ук инде аңа илтүче сәбәпләреннән дә ерак булырга куша. Чөнки ул ди пычрак һәм бик яман кабахат юлдыр ди.
Менә Алла Субхана Тәгалә аятта нәрсә ди? Зинага якын да бармагыз ди. Зина кылмагыз дими, зинага якын да бармагыз ди. Чөнки бит инде зина кылганчы шайтан бит вәсвәсә кыла, ул бит зина кыл дими. Бер кайчанда явызлык, гынах эшләтер өчен уларны эшлә дими шайтан, бер кайчанда. Ул башта әйтә, мәсәлән, мусульманнарга да килергә мөмкин. Бу хатынга син дәгъват кылды, ислам турында сөйләде, хәлен белеште, булышты. Аннан соң инде күпмедер вакыттан соң килә, кулыннан тотты. Аннан соң инде кочаклады, аннан соң үп инде ди. Ул җайлап баскычлап китерә. Аннан соң гына инде ахыр чыкта әйдә инде зина кыл хәзер ди инде. Аның да күңелен күрде. Мәсәлән, тол хатын бит булды, тилмерә бит булды, күңелен күрде, саваплы гамәл бит булды. Һәм шундый төрле инде үзенең русча әйтсәк, уловкалары белән инде үзенең кытыртулары белән инде ахыр чыкта бәрі зинага төшерә. Алла Субхана Тәгалә нәрсә ди? Якын да килмәгез ди зинага. Ягъни зинага китерә торган сәбәпләргә ди якын да килмәгез ди. Нинди сәбәпләр ул? Без аларны хәзер инде санап китербез. Һәм инде аңарчы сәбәпләренә караганча, әле башта тагын бер хадис нитәсем килә, сахих хадис инде. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямга бер яшүсмер килә дә, я Расулуллах ди, миңа зина кылырга рөхсәт ит әле ди. Бу күрсәтә шушы малайның, шушы яшүсмернең инде иманы барлыгына. Ул бит барып зина кылмый. Бит рөхсәт сорый. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямнан бар. Бу бит күрсәтә кеше курка Алла Субхана ва Тәгаләдән. Әгәр дә курыкмаса, пәйгамбер үзе янына килеп рөхсәт сорап тормаса, барып зина кылыр, шулаймы? Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям карагыз, нинди хикмәт иясе. Ул бит әйтми харам ди, ярамый ди. Әйтми бит ул аңа. Ул белә, әгәр дә харам, ярамый икәнен шушы яшүсмер булай да белә. Бит белмәгән булса килеп тормаса, рөхсәт бирде. Шулай булгач, рөхсәт торгач белә бит инде хөкеме. Пәйгамбер саллаллаху карагыз, ничек әйтеп әйтә. Нинди хикмәтле. Син ди, менә ди, үз әниеңә теләриңме ди? Шушы зина кылуны ди. Ягъни үз әниең, мәсәлән, Алла сакласын, бер читер белән зина кылуны. Юк ди Расулуллах, теләмим ди. Ди апайыңа яки сеңлеңә, син үзең бер туган апайың бар, сеңлең бар. Алар зина кылуын теләриңме? Юк инде Расулуллах, ничек инде ди, теләрим ди. Менә ди, күз Алла ди, синең кызың бар ди. Үз кызыңны шулай итеп зиначы булуын, зина кылып йөрүен теләриңме? Юк Расулуллах ди. Шулай булгач инде бит ди, син зина кыласы кыз кемнеңдер кызы, кемнеңдер апасы, кемнеңдер сеңлесе, яки кемнеңдер әнисе булуы мөмкин ди. Ничек инде син шушындай фәхиш эшне эшләргә телисең ди. Һәм шулай ук теге малай уйланып, шушы гынахтан инде тыела, һәм инде шушы җаваптан риза булып кайтып китә. Һәм шундый та карагыз, нинди хикмәт мөгамәлә теге русча әйтсәк, психолог, илмун нәфс теге кешенең инде пәйгамбер нәфсен белгән. Һәм беребез дә бит шушы зур гынахны теләмибез. Шулай бит кызларыбыз да, апаларыбыз да, әниләребез да, туганнарыбыз да шушы фәхишлекне теләвен инде. Һәм шуңа күрә кеше дә бирәк тә ираклар шушындай фәхишлеккә бара икән, уйларга тиеш. Ул бит кемнеңдер анасы, кемнеңдер кызы, кемнеңдер апасы, ул үзенең менә шушы якыннарын берсенә дә теләми. Чөнки бу пычрак гамәл. Бер кеше дә теләми аның андай якыннары шушы зиначы дип әйтүсен. Бер кеше дә теләми никахсыз анда әтисез бала алып кайтуын. Бу бик теге кимчелек зур. Аңа күрә менә бу кимчелекне без аңлатырга җиткергә тиешбез. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям Бухари җиңтында килә торган шулай сахих хадисендә әйтте: "Ла язни зани хина язни ва хуа муъмин" ди. Зиначы да зина кылган вакытта ди, ул берничектә дә мөмин була алмый ди инде. Ягъни иманы камил булган кеше берничектә зина кыла алмый ди Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. Ягъни заиф иманлыгына бик шундый иманы инде бик төшенкелеккә бирелгәндә, шундый заиф булганда гына инде зина кыла ди инде. Һәм без әйткән, Имам Ахмад әйтә, менә бу ди, мин ди белмим ди, кеше үтерүдән соң кала ди, зинадан да тагын да зурак гынах булуын ди. Имам Ахмад әйтә, нәрсә ди, кеше үтерүдән кала ди, зинадан да зурак гынахны белмим ди. Имам Ахмад та шушы аятлардан инде истинбат кылып инде хөкем чыгарып әйтә, шушы ширктан соң инде Аллаһка тиңдәшлек кылудан соң, кеше үтерүдән соң иң куркыныч гынах ул
зина булып тора инде. Һәм без әйттек, Алла Субхану Тәгалә әйтте бит, зинага алып бара торган сәбәпләрдән, зинага якынайта торган сәбәпләрдән якында килмәгез, ерак булыгыз дип әйтте. Һәм без әйткән идек, аның сәбәпләрен әйтеп китербез дигән. Иң беренче сәбәп инде зинага илтә торган инде ул шит хатын-кызларга карау. Ягъни бу караш шит хатыннарга инде. Ул шулай ук безнең динебездә инде харам булып тора. Без кирәкле микъдарда гына карарга тиешбез инде. Кирәгеннән артык карарга ярамый, чөнки ул зинага илтә. Бигрәк тә менә хаҗ җитәйме, җәй вакытларында инде хатын-кызлар инде бит. Хидаят тауфик бирсен Алла Субхану Тәгалә, күпләр әдәпсез, кыска итәктән күкрәкләрен ачып йөриләр һәм инде ирләр инде нәфсләренә инде бирелеп, аларга карыйлар инде. Аларның бөтен матурлыкларын, гүзәллекләрен инде алар карыйлар. Бөтен аларның размерлары, ниләрен инде. Менә бу харам, менә бу карау харам булып тора. Шушы караган саен безгә гынах языла. Һәм бу зинага илтүче бер сәбәп булып тора. Чөнки кеше карый, ошый барып сөйләшә башлый аннары. Күңелен күрә башлый, ахыр чиктән инде шайтан җайлап адымы белән инде аны зинага китерә. Һәм Алла Субхану Тәгалә Куръанда да әйтә, Нур сүрәсенең 9-нчы аятында: "Кул лил муъминина я'удду мин абсарихим" ди. Пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтергә куша Алла Субхану Тәгалә әйтте мөэминнәргә ди, мөэмин мусламаннарга шушы күз карашларын төшерсеннәр ди. Ягъни шит хатыннарга, шулай ук инде хатыннар да шит ирләргә инде карамасыннар ди, карашларын төшерсеннәр ди инде. Күрәмне хатын-кызлар бара икән инде, без күзләребезне төшерергә тиешбез инде, аларга инде карау тыелган. Һәм шулай ук инде хатын-кызларда инде шит ирләргә карау. Ни өчен? Шушы зинага илтүче бер сәбәп булып тора инде. Карый аңа шайтан васваса киреп ашык булырга мөмкин име? Ашык булып, русча әйтсәк, у нас любовь дип инде китә инде аннан соң инде. Хәзер көндә яшьләр шулай бит инде, бер-берсен шаталар да, у нас любовь дип, бездә мәхәббәт дип, зина кылып инде никахсыз бала алып кайтып куялар, яки кырсаклы килеш инде никах укыйлар. Әмма ләкин ислам динендә кырсаклы килеш никах уку ул шулай харам булып тора. Бу никахтан китми. Әгәр дә кырсаклы килеш инде никах укылай икән, бу никах батил дип атала инде. Бу дүрт мазһабта да бу русча әйтсәк недействительный никах булып тора. Шуңа күрә инде бу бик куркыныч гамә. Менә шушы гынах аркасында безнең күп кенә инде бузыклыклар таралды. Хәтта кешенең никахы да дөрес булмый инде. Һәм икенче зинага илтүче сәбәбе инде монысы күбрәк инде хатын-кызларга кагыла инде. Менә бу әйткән инде шишене бирүләр инде. Шулай зинаның бер сәбәбе була инде. Монысы күбрәк инде хатын-кызларга кагыла. Менә бу ирләрне кызыктыручан инде киенеп йөрү. Әйткән инде кыска юбкалар киеп йөрү, кыска итәкләр киеп йөрү, күкрәкләрне ачып йөрү инде дә матур итеп бизәнеп йөрүләр инде. Менә бу бөтенесе шулай зинага илтүче сәбәпләр, чөнки ирләр карыйлар аларга, кызыгалар, шахватлары уяна инде. Һәм менә шулай итеп шишенгән килеш кызлар чыгып инде, алар беренче үзләре гынах эшли, шушы бите йөрүе, шушы халәттә гынах язылып тора, шулар аркасында бүтән ирләр дә гынах эшли. Мәсәлән, чыгып китте, бер 10 ират карады икән, ул үзе дә гынах итте, шушы 10 ират аларга карап, 10 иратта алар аркасында гынах эшләде. Чөнки нәрсә дидек? Шушындай хатын-кызның гаурәтенә карау харам дидек. Бу иратлар да аларның гаурәтенә карап, аларның бутларына карап, күкрәкләренә карап инде иратлар да гынах эшли. Менә бу шишене бирү хатын-кызлар инде үзләре генә гынах эшләми, иратларга да гынах эшләтә. Гынах эшләтүгә сәбәпче була. Менә без балаларыбызны, оныкларыбызны, хатыннарыбызны тәрбияләргә тиешбез. Кыска итәкләр киертеп анда күкрәкләрен ачып урамга чыгарырга тиеш түгелбез. Аларга аңлатырга, җиткерергә тиешбез. Сез үзегез дә гынах эшлисез, һәм инде иратларга да гынах эшләтәсез дип аңлатырга, җиткерергә тиешбез. Өченче сәбәп инде ул менә бу өйләндерү, кияүгә чыгаруны инде соңга калдыру. Шулай ук зинага илтүче бер сәбәп булып тора. Әгәр дә инде мәсәлән яшьләр инде балалар килде икән, малайлар мәсәлән әти минем өйләнәсем килә инде, яки әти минем кияүгә чыгасым килә, бу аңлата инде яшьләрнең җитешкән, аларның инде вакыты җиткән, аларның таләпләре бар, бу вакытта инде өйләндерергә кирәк.
Чөнки шушы вакытта өйләндермәсәң, алар шушы зинага чумырга мөмкиннәр, зина гөнаһын кылырга мөмкиннәр. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә диде? Беренче хадистә килә, Бухарийда килә: "Я маъшара шабаб", эй яшьләр инде, "Ман истата'a минкум ал-ба'ата фалятазавваж, фаиннаху а'адду лил-басар ва ахсану лил-фараж". Әгәр дә берәрегез булдыра алса, мөмкинчелегез булса да инде, ягъни шушы өлгергән булсагыз да инде, өйләнегез ди. Ягъни Пәйгамбер әмер итә, мөмкинчелеге була инде монда матди яктан һәм тән ягыннан инде. Әгәр дә аңа тәненә кирәк икән инде, һәм мөмкинчелеге булса, Пәйгамбер өйләнергә куша әмер итеп әйтә. Чөнки хаклыкта нәрсә бу күзләребез өчен файдалы, чөнки шит хатыннарга карап йөрми, күзебезне саклый. Чөнки менә бу шулай ук шит хатыннарга карап йөрү, бигрәк тә гауратларына карап йөрү. Нәрсә диде? Гынах языла. Һәм менә шушы гынах язылу белән әле безнең хәтеребезгә дә зыян килә. Менә бу гауратка карау безнең хәтеребезне заифләтә. Менә бит күбебез зарлана, хәтеребез начар дип. Аның бер сәбәбе галимнәр әйтә, шушы шит хатыннарга карау, бигрәк тә гауратларына карау. Күбрәк шит хатыннарга караган саен хәтеребез начарая. Имам Шафиғи әйткән бит. Имам Шафиғи китапны бер укуда бер битне ятлый торган булган. Укып чыга, сканер шикелле. Укып чыкты, ятлады. Укып чыкты, ятлады. Шуңа хәтер бик көчле булган була инде. Һәм инде бер заман бер битне ятлар өчен 4 тапкыр укырга туры килә. 4 тапкыр укыгач кына бер битне ятлый торган була. Һәм укытучысына барып инде зарлана. Нәди хәтерем начарланды әле ди, бер битне ди бер укуда ятлыйм ди, һәм бер битне укыр өчен 4 тапкыр укырга кирәк миңа. Ни сәбәпле булырга мөмкин икән ди инде. Исеңә төшер, берәр гынах кылдыңмы әллә ди. Уйлыйм ди, бер андай да гынах кылган юк шикелле ди. Шуннан уйлап килә, 3 көн элек базарда булганда бер хатын кызның инде итәге күтәрелеп китеп, мондагы аякның астын күргән була инде. Һәм искә төшә ди, базарда булганда инде ди, укытучысына сөйли, итәге күтәрелеп, ялгыш кына күзем төште ди. Карамадым ди, ялгыш күзе генә төшеп алган. Шушы инде. Ничек була инде бу аякның? Балтыры инде. Балтыры. Шуның белән әйтә, менә күрәсеңме, шул сәбәпле инде хәтерең ди начарайган ди. Чөнки гыйлем ул нур ди. Ягъни гыйлем шушы яктылык нур ди. Яктылык шушындай нур инде ди, караңгылыкка, ягъни инде караңгылык гынах эшләгән саен бит инде безнең калебебез пишрана, томалана, караңгылана. Шушы яктылык ди, шушындай пишрак җиргә, караңгы җиргә кирми ди. Күрә гынахлардан саклана куша. Һәм галимнәр әйтә инде, бу шит хатыннарга күп карау, гавраткә карау шулай хәтеребезгә дә зыян салады инде. Ва ахсану лил-фараж ди, һәм җинси агъзаларыбызны саклауга ди бер сәбәп ди. Менә бу никахлашу, өйләнүше шушы җинси агъзаларыбызны саклауның да инде бер сәбәбе булып тора ди. Һәм икенче риваяттә килә, Тирмизи җиңтында сахих хадис, Пәйгамбер саллаллаһу әйтә инде, бу бигрәк тә ата-аналарга кагыла инде: "Иза хатаба илейкум ман тардуна динаху ва хулуқаху фазавважуху илля таф'алу такун фитнатун фил арди ва фасадун арид". Әгәр дә берәрегез ди кызыгызга яки малайыгызга, мәсәлән инде кызны сорап килергә мөмкиннәр бит инде. Менә кызыгызны кияүгә бирегез дип инде, яки шулай ук сезнең кызыгыз бар, малаем өйләнергә тели инде дип кызыгызны бирәлмисезме дип инде. Әгәр дә ди шушы кешенең инде килгән, яки кызны сорап килгән, кияүгә бирергә инде, яки киресенчә инде кызын малайга ниткән, тәкъдим иткән булса инде, менә кызым бар, малайга өйләндермибезме дип инде. Әгәр дә шушы кешедән риза булсагыз ди, диненнән ди, ягъни дине тақвалы, шундый дин тотучан кеше була икән, аның әдәп әхлакы була икән инде ди, өйләндерегез ди. Бер нәрсәгә дә карамыйча ди, өйләндерегез ди. Әгәр дә шулай эшләмәсәгез ди, нәрсә ди, җир шарында фитнә, бузыклык тарашак, фәсад таралачак ди инде. Менә бу Пәйгамбер саллаллаһу киңәше, кызганычка каршы хәзерге көндә нинди русча әйтсәк агитация бара шулай бит инде, укып битерсен, аннары өйләр салсын, машиналар алсын, аннары инде корсаклы килешен никах укып куербыз диләр. Шулай бит инде хәзерге көндә.
Баласы өлгерде екен, әтиләнәсем килә ди, булдыра алмыйм ди екен, юк улым, әле булмый. Аннары ди, пока гүләйтеп тор, йөреп тор, аннары табыбыз ди инде. Яки зинага бата бу мискин малай, яки кыз инде, яки инде. Шунысы кызык. Менә бу бала кеше килә, хәләл юл белән инде сорарга, хәләл юл белән. Ике якта әти-әни дә Аллаһ Тәгалә риза була. Шушы булачак гаилә дәйме хәләл юл белән никах төзеп гаилә корала. Аллаһ Тәгалә риза була, пәйгамбәрнең киңәшендә тота. Бер кемгә дә гөнаһ булмый. Шайтып яшәп китеп булаймы? Әмма ләкин каршылык күрсәтәләр үзләренең шушын дөньяви уй белән инде матди нәрсәләргә карап, вакытлыча шушы малга карап инде сәбәпкә таянып, вакыт җитмәде әле, өлгерсең әле дип әйтәләр дә. Шуннан соң инде бала яки кыз инде түзәлмичә инде зинага бата да, корсакка үзә дә, һәм инде шыгыр юлы булмай, ярар өйләнегез инде диләр. Монда хәзер кыз белән малай икесе гөнаһ кыла, әле нинди гөнаһ кыла, зур гөнаһ кыла, кеше үтерүдән кыла. Әти-әни дә гөнаһ кыла. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әмрен үтәми. Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, өйләндерегез ди. Өйләндермәсәгез фитнә, фәсад таралачак җир шарында ди. Һәм әти-әниләр дә гөнаһлы була. Менә бер сәбәптән, бер сәбәпкә таянудан, бер акчага таянудан күпме гөнаһ эшләнә. Яшь үсмер, яшь гаилә гөнаһка бата, әти-әниләр дә гөнаһка бата. Әмма ләкин корсаклы булгач инде, аннары кеше нәрсә сөйләр дип тиз-тиз генә өйләндерәләр. Әле әйткәнемчә, корсаклы килеш никахта укырга ярамый. Монысы тагы зур гөнаһ. Мондый никах дөрес түгел. Кеше аңламый, гыйлемсезлек аркасында, үзенең акчага табыну аркасында күпме гөнаһка бата кеше. Һаман сәбәпкә таянып, һаман акчага таянып, һаман вакыт җитмәде дип. Пәйгамбәр өйләндерегез ди. Алайса ди фитнә, фәсад тарала ди. Без кызганычка каршы менә шушы фәсад, фитнә таралышыга бер сәбәп булып торабыз хәзерге көндә, әти-әниләр. Шуннан соң 4нче сәбәп нәрсә? Менә шушы бузык кинолар, бузык телевизордан күрсәткән төрле ниләр, программалар инде шулай зинага илтүче бер сәбәп. Чөнки карасак, хәзерге киноларны, менә бу программалар күбесе нәрсә бара? Шушы зинаны бик каты пропаганда кылалар инде. Шулай бит, чакыралар. Анда 14-15 яшьтә инде, әгәр дә син инде саф икәнсең, синнән көләләр, мыскыллыйлар, шундый кинолар бара инде. Син 14-15 яшьтә инде татып карарга тиешсең, анда шушы бузыклыкны эшләргә тиешсең инде. Шуны эшләмәсәң, синнән көләләр, сине мыскыл итәләр инде. Һәм төрле анда программалар бара. Ягъни менә бу хәтта мультфильмнар инде балалар өчен дә инде шундый бузыклыклар белән керә бара инде. Менә бу киноларда, менә шушы бузык кинолар карау, программалар шушы зинага илтүче бер сәбәп. Чөнки ул анда күрә, бөтенесе теге рөхсәт, бөтенесе эшли, шуны эшләмәсәң көләчәкләр дип, ул аның гел башына сеңә, ахырдан инде ул аңа гадәти нәрсәгә нитеп инде шушы зинага бара инде. Шулай тагын бер сәбәп, шит хатын белән инде бер бүлмәдә калу, яки эштә булырга мөмкин, бер бүлмәдә шит хатын белән эшләү, яки шит хатын, яки шит ир инде. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху сахих хадисендә нәрсә диде? Әгәр дә икәү генә кала икән, ир белән хатын, аның өченчесе шайтан була диде. Шит ир белән, шит хатын белән инде калырга ярамый инде. Ягъни шит хатынга шит ир белән, иргә инде шит хатын белән икесе бер генә бер бүлмәдә, бер йортта калырга ярамый. Өченчесе шайтан дигән сүз, нәрсә дигән сүз? Вәсвәсә кылачак инде шушы фәхишлеккә, бузыклыкка. Ул беренче көннән үк әйткәнемчә, булмаска мөмкин, әмма ләкин вакыт бара, ахырдан бәрбер шушы бузыклыкка китерергә мөмкин инде. Һәм шуңа күрә инде Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хадистә, "Куллукум раин", һәрберегез көтүче диде. "Ва куллукум мас'улун ан раиятихи" диде. Һәрберегез җаваплы ди үз көтүчелеге өчен. Ягъни нәрсә дигән сүз? Ягъни без әтиләр диек инде, һәрберебез көтүчеләр. Һәм biz җаваплы үзебезнең көтүебез өчен. Нәрсә дигән сүз инде? Пәйгамбер саллаллаху инде шулай әйтеп, чагыштырып әйтә. Һәр кешенең гаиләсе бар икән,
ул шушы гаиләсенең көтүчесе инде. Һәм шушы гаиләсе өчен ул җаваплы инде. Кыямәт көндә без хатыннарыбыз өчен дә, балаларыбыз өчен дә җавап тотачакбыз. Күрәм, бу тәрбия мәсьәләсендә инде менә шушы насихатлар белән иң беренче үзебез тәрбияләнеп инде, аннан соң инде балаларыбызны, хатыннарыбызны тәрбияләргә тиешбез инде. Һәм Алла Субхана ва Тәала тәүфик бирсен, шушы бузык гынахтан, шушы өммәтне, шушы бузыклыктан сакларга инде, һәм менә шушы үзебезнең гаиләбезгә инде җитди карарга, вакытлыча инде шушы малга, сәбәпкә таянырга түгел, Аллаһ Тәгаләгә таянырга. Чөнки ул никах күп кеше инде бит инде ничек торырлар, нишәргә яшәрләр ди, Алла Субхана Тәала үзе бирә ризыкны. Тормыштан да бик күп мисаллар, кеше никахка хәтлек өчен җәлләде, ялгады, ләкин никахлашты, Аллаһ Тәгалә бирде, эшен дә бирде, малын да бирде, акчасын да бирде. Күрә, никах ул бер кашан да факирләтми, киресенчә Аллаһ Тәгалә үзе байтачак. Чөнки яшьләр әгәр дә Аллаһ ризалыгын алым дип шушы бузыклыктан сакланып, Аллаһ риза булган никахлар укый икән, Аллаһ Тәгалә берничек тә буларны калдырмый инде. Кем инде киресенчә шушы хәләл юлны алмыйча бузыклыкка итә икән, бу гаиләдә бәрәкәтсез булачак инде. Һәм мондый кешегә әгәр дә исламга килде, аңлады икән, тәүбә кылырга кирәк. Безнең тәүбә ишекләре бар. Әгәр дә кеше шушы гыйлемне белмичә, шушы хәдисләрне белмичә, берәр гынахка батты икән, шушы хәдисләргә, аятларга каршы килгән инде бу кеше тәүбә кылырга тиеш, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга тиеш инде. Аллаһ Тәгалә инде кичерер, гафу итер, ләкин белде икән, гыйлем иреште икән, ул шушы гынахларга бер үк якын барырга тиеш түгел инде. Ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә Әл-Гафур ва-Рахим, гафу итүче, рахимле, төшенкелеккә бирелергә кирәкми, әгәр дә хаталанды инде, тәүбәгә килеп инде бу эшне калдырырга кирәк инде. Һәм инде кем инде бу эшне эшләмәгән, Алла сакласын, инде якында барырга тиеш түгел. Шушы сәбәпләрне шушы хәдисләрдә күрсәткәнчә инде. Һәм Алла Субхана ва Тәгалә барыбызга да тәүфик хидаят биреп, шушы гынахтан ерак булып, бөтенебезгә дә инде фирдәүс җәннәтләргә кергән насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу